Татарча көрәш белән шөгыльләнгән һәр егетнең диярлек хыялы Сабан туенда баш батыр булып калу. Иң элек үз авылларында, аннары районда, федераль Сабан туйларда Казан булсынмы ул, һәр кайсында чемпион буласы килә. Июнь айы гадәттәгечә Сабан туйларга бай булды. Татарстанның иң ерак районнарының берсе һәм иң милли районнарыбызның берсе Мөслим районыннан репортажны бергәләп карабыз. Урам тутырып тальян моңы яңгырый, район гармончылары шулай халыкны Сабан туйга чакыра, кунакларны төрле милләт вәкилләре оештырган күргәзмә белән каршылыйлар. Татарлар элек-электән сакланып калган кул эшләрен тәкъдим итә. Кызлар Сабан туй батырына сөлгеләр әзерләгән, йомшак мендәрләрне кәләш өчен кабартып куйганнар. Булаларны бездә хәзер саклыйбыз балаларга Мәйданда 500ләп артист чыгыш ясый, Сабан туй театральләштерелгән күренеш белән башланып китте. Бу безнең халыкара дуслыгын зурайта торган, үзебезнең басуларда эшләгән әти бабаларыбыздан калган гореф-гадәт бәйрәмнәрнең берсе. Республика рәисеннән котлау сүзләрен премьер-министр ярдәмчесе Дәүфит Хәмәдишин җиткерә. Үсем халкы чиктирбар үзенчәлекле халык. Алар эшләргә дә эшли дә беләләр, җол итә дә беләләр, гореф-гадәтне саклый беләләр. Мәйданга Сабан туйның төп кунаклары, игенчеләр чакырыла, иң алдынгыларына дәүләт бүләкләре тапшыралар. Чәчү батыры исеменә Август Мөслим компаниясе механизаторы Рамил Дәүләтшин лаек, аңа акчалата бүләк һәм бәрән бирделәр. Беренче тапкыр Сабан туйда биштигә укучыларны кутладылар. Мәйданга 110 мәктәп укучысы чыкты. Сабан туй мәйданчыкларында нинди генә уеннар оештырылмаган, халык аларда рәхәтләнеп катнаша. Шулай да иң көтеп алганы көрәш. Бу юлы тәкә өчен 18 кеше бил алышты. Абсолют батыр исеменә Мөслим егете Илнар Саидгалиев лаек булды. Күп кенә рәсми ярышларда чемпион калган районнар арасында Әлмәт көрәшчеләре һәр вакыттагыча алдынгы урыннарда барды. Һәм аларда гадәттәгечә Сабан туйларда да конкуренция бик зур иде. Абсолют батыр исеме өчен көрәштә Айдар Алтынбаев белән Айрат Самигуллинның көрәшен бергәләп күзәтик. Лучшие механизаторы. Дорогие друзья, также напоминаем, просим всех Вау, красному военному борцу. Вау! Контролируют друг друга наши борцы. Вау! Вау! Айрат Сойгулова! Шисратыбаев! Им становится абсолютным батыром 2023 года в городе Альметьевске! Традиционное чествование
Празднует яркое событие. Всенародный и любимый праздник Сабантуй для каждого жителя нашего города. Год празднования 70-летия Альметьевска. Татар көрәшчеләре спорт белән генә шөгыльләнеп калмый. Алар үзләрен иҗатта, мәдәниятдә дә уңай яктан гына күрсәтә. Теләче районы көрәшчеләре шул рәвешле үзләренең мәдәният сараенда һәр тамашачыны гаҗәпләндерә алды. Üniversiteler altında körüşçilerle söyleşip gittik. Yigitler, eyde şunday bir işler qarayalım deyip, siz buldura turgan kişilerdik. Aranızda sizin şunday ustalar var, bulgan kişiler var deyip, hem indi bir neçesini zırlatıp, şiir söyletip, garmunda oynatıp qaradık. O yigitler sırası ilgili bitmediler. Bundan bir 2 ay yarım tiresedik. Yağadan bu tim vakireylerini paytıp, hem indi kuvre, bu işlem yigiripsin, zırlatıp, söyletip qaradık. Bulgandan barsı da bola degan maqal var biten bizning Tatar halkında. Mana bu yigitlar şundan da köreşelerde, jırlıylarda, biylerde rahmet alarga. Şair tilida aytsak, bizning xalq zo'r ol kishi degan so'zlar bundan to'g'ri keladi. Ondan sonra endi Xudoy taolo aytgan, men degan birdamlik bo'lgan yerda degan. Najib Naqib sizga zo'r rahmat. Mana shu kurashlarni zo'rlab, ondan sonra shu shekilli konsertni uyushtirishimiz uchun Авыл һәм район сабантуйлары тәмамланганнан соң Шират Татарстанның зур шәһәрләренә күчә. Түбән Кама һәм Йоршаллы шәһәрләрендә төп игътибар әлбәттә көрәш мәйданында иде. Түбән Камада Бош Батыр исемен бер туган Морозовлар ни рәвешле бүлешкәнен бергәләп карыйк. Сабантуй котлы булсын! Биредә җирле халыкның хезмәте һәм осталыгы чагылдырыла. Менә ыек баш бәйлиләр, монысы пишән өсте күренеше. Борынгы көн күреш әйберләре дә тәкъдим ителә. Аларны караганнан соң Фәрит Мөхәммәтшин Сабантуйның иң күңелле уеннарының берсе Шүлмәк атуда катнашты. Рәхмәтем җиткерәсем килә кыргыз хезмәткәрләренә. Аларның хезмәте бүген илебезнең, Cumhuriyetimizin, şehrimizin imminliğini təmin edirlər. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан рәисе исеменнән Түбән Кама халкын һәм кунакларны бәйрәм белән котлады. Республикада җитештерелгән продукциянең 5тән 1 өлеше Түбән Камага туры килүен билгеләп үтте. Авыл хуҗалыгында эшләүче хезмәткәрләребез, яшәүче халкыбыз бик тырыш. Күп милләтле республикада, күп телле, күп динле, менә тату, бердәм, тырыш булып яшәүбез өчен шатланабыз бөтен республика белән. Сабантуена килгән халык уеннарда актив катнашты. Шүлмәк ваттылар, көянтә белән су ташыдылар.
бау тартыштылар. Киләсе бәйрәмгә җитәрлек онытылмаслык хисләр алдылар. Бик матур, именно менә бу пролог, театрализованный, шундый костюмированный. Бик яратам мондай уеннарда катнашырга. Баганага беренче булып менеп киткән Илгизәр Сафин барысында тон калдырдан Сабантуй әтәшен алып төште. Ничә ел шулай менәсез Сабантуйда баганага? 15 ел. Бош батыр калу өчен абыйлы энеле Артем һәм Константин Морозовлар бил алыша. Алар Түбән Кама районы Турдауй авылыннан. Нәтиҗәдә Кече Морозов беренче урынны алды. Бик күп көч түгәргә туры килде. Җиңел булмады. Абыем булса да, келәмдә ул минем көндәшем. Уеннар тәмамланганнан соң да халык таралырга ашыкмады. Түбән Кама артистлары һәм республиканың эстрада йолдызлары чыгышын карадылар. Соңгы елларда республикабыз районнарыннан тыш илебезнең төрле регионнарындагы сабантуйларга зур игътибар бирелә башлады. Шундыйларның берсе Самар өлкәсе авылы. Биредә татарлар күпләп яшәүдән тыш кунаклар да шактый күп җыелган иде. Benim staj 21 yaşımdan tuttuğumda 55 yaşı 58 yaşımda haklı kerəşdim. Ben de oraya kerəşdim. Özüm 30 yıllap trener gerekerim kerəşi boyunca açtım. 15 kıratlı çempiyon Sabantuyev, Alkin'da, Yarmek'te, Üzebiz'de, Samara'da, Nevruz bayramlarında çempiyon. Şuradayım. Yüreğinin samı içi, samı bütün tamarı şunda kireçnin. Kireçni yaratkan kişi dünyanı yarata. Bütün muhabbet şunda. Kim kireçe, ol dünya bilen de kireçe. Yüzü bilen de kireçe. Gel doğru tırışa cingirge. Dünya şundu. Dünya şuna cingirge kirek. Her günlük. Kireçirge kirekinde. Üstüngüt, tün yoluna hatlı. Vatandan bulasın maladiyes abisi. Ayakları güzeller. Резко, hop. Ötüge, gitsin lan. Başlatta. Республика җитәкчелеге милли бәйрәмне калдырмый диярлек. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та Әзербайҗанда әлеге матур гореф-гадәтләрен саклый торган, традицияләребезне саклый торган бәйрәмне үз күзләре белән күрде. Чит илләрдә милләттәшләребез ничек яши һәм гореф-гадәтләр ничек саклана, бу хакта алдагы репортажда. Милли көйләр белән дәрәҗәле кунакларны каршылалар, саф татарча исәнләшәләр. Бакудагы Сабантуе бу. Бәйрәмдә Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Татарстан рәисе борынгыдан килгән гадәт буенча колгага сөлге бәйләде. Бу елны Азәрбайҗанның икътисад министры Микаил Җаббаров та башкара. Ике арадагы дуслык җипләрдә шулай нык бәйләнгән диләр. Шән күңелдән барыгызда бүгенге менә Сабантуй бәйрәме белән котлыйм. Һәм без монда бик шатланып, сезнең белән бергә шушы зур бәйрәмне үткәрәбез. Сезгә һәммәгезгә бүгенге бәйрәмебезгә килгәнгә иң зур рәхмәтләр җиткерәбез. Исән сау булыгыз. Азәрбайҗан гөрләп торсын, эшләрегез матур булсын. Азәрбайҗанда 27 меңнән артык татар яши. Бу илдә аларның берничә оешмасы булдырылган. Милләттәшләребез гореф-гадәтләрне һәм йолаларны саклап яши. Сабантуенда алар иҗат җимешләрен тәкъдим итте. Татарстан белән Азәрбайҗан арасындагы дуслык уты. Күп җирләрдә Сабантуйлары төгәлләнде, баш батырлар исемнәре билгеле. Киләсе тапшыруда без сезне Казан Сабантуе җиңүчеләре белән таныштырырбыз. Батырлар һәм аның иҗат төркеме сезнең белән түгел бер айга сау булаша, исән-имин булыгыз.